Ya түбәнеш, ya тау башы түгелме соң инде бу. Шундый матур гына җир. Шүлмәк урамының бер түре. Илмир белән Чулпан төп нигездә әтиләре, әниләре белән балалары бергә матур итеп яшәп яталар. Һәм үзләре бик күп эшләр эшлиләр инде. Безнең авылда спонсорлык ярдәме күрсәтүчеләр дә алар. Өлкәннәргә хөрмәт белән яшәүче үрнәк яшь гаиләләребезнең берсе. КамАЗлары да бар инде, менә монда бер КамАЗ тора. Шусын төшереп килдем әле якынрак барып. Аларның гаражлары, гаражда монда шул КамАЗларны рәтлиләр инде алар. Нинди бер ишекләр кирип киттем әле. Исәнсез, Алла ярдәм бирсен. Менә сезгә төшерүче килде. Монда нәрсәдер эшлиләр. Хатын-кыз аңламый торган әйберләр. Мин бу тәгәрмәчнең бу нәрсәсен нишләп аласыз? Катырак ясын дигәнме? Шайтан катырак йөрийме? Яра, хатын-кызга шу нәрсә әйтсәгез дә итәң ул ышана. Дани ниши? Тәгәрмәч яди баталай икән. Сәмсез. Ничә хәлләрегез? Яра, әйбәт сезне төшереп китим әле хәзрәт. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا يكاد توجهت بابك اختصمت اللهم اكفني ما أهمني وما لا أحتمل له اللهم زغاني الدعوة يا رب uşlu kılına hayırlı yol seferleri nasip et. Yol facialerinden, hayıf katerlerden, bela kazalardan emin kıl. Sizge Çimişlik avlundагы bir yol итү урынын күрсәтик әле. Менә шундый матур Кызылмыша белән Чимишек арасында bütün уңайлыклар булган урын. Буларын әле бусы тышкы ягы. Бу урын Вафиннарныкы дип йөртәбез инде без моны. Вафиннар беседкасы дип яшәп айны халык телендә. Менә шунда казан асып пешерә аласың, супа. Менә монда шашлык пешерү урыннары. Менә атта волейбол уйнарга була. Сәмсез. Чимишектагы ферма инде моны. Безнең күмәк хуҗалык дисәм, күмәк хуҗалыкның фермалары күп. Менә монда сөтле әйберләр, сыерлар. Сезгә ишенә керәбез. Шул гадәти ферма. Сәлам. Булары безнең чәчкеш. Менә шундый 6 бүлектән тора бу. Birisi 3 bölükten tора birisi. Bu üstenge şulayda eşli turgan agregatlar dip aytты миңа безнең мастерскойның җитәкчесе Хаҗиров Фәнис. Безгә үземдә бер дә кыза кергән юк иде. Төшереп күрсәтим әле, менә шундый әйберләр бар икән моның эчендә. Карагыз әле. Менә бүтән ягын күрсәтеп чыгам. Монда нәрсә генә юк.